أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Müslüman kardeşlerim, biz indi şuшы вағаздарны башлап җибәрдек. Бүген инде тагын бер Коръән аятына тукталасым килә. Инде һәр вакыттагыча беренче искә төшерәм, кем инде элекке вағазларны тыңламады, Коръән ул башка китапларга тиң түгел. Коръән күпчелек вакытта без башка китаплардан шикелле аны да шулай укыйбыз, мәгълүмат чыганак итеп кенә. Ягъни анда укыйбыз да нәрсәндер белдек тә, шулай икән дип без аны кулламыйбыз. Коръән ул мәгълүмат чарасы гына түгел, ул икенчесе инде мөселман кешегә, иман китергән кешегә туры юлны күрсәтүче, таянып яши торган китап булып тора. Шуңа күрә без Коръән аятларын кайда гына ишетсәк тә, укысак та, без аңа шулай карарга тиешбез. Бу беренче монда булган мәгълүматны аңларга һәм аны кабул итәргә әзер булырга тиешбез. Кабул итәргә тиешле сүзләр дип белергә тиеш. Шуңа күрә инде бүген безнең бәлкем күпчелек вакытта кимчелегебез, без беренчедән гарап түгел, икенчедән камил тәфсирләр дә юк, бөтен ачыклап биргән һәм Коръәнгә ниндидер бер киртә бар безгә, тирәнтен кирип китәргә, аңларга. Мәгәр Коръән бит инде ул безне тәрбияли, киңәш бирә, кисәтә, безнең кимчелекләребезне күрсәтә, гомуми бәндәгә хас кимчелекне күрсәтә, безне юлда көтеп тора торган ниндидер чокырларны күрсәтә, ялгышуларны, абына торган җирләрне күрсәтә. Шуңа күрә әлбәттә без һәр вакытта Коръән белән мөгамәлә безнең һәр вакытта булырга тиеш. Чөнки ул Аллаһ белән сөйләшү, Аллаһның безгә мөрәҗәгате. Без һәр бер мәсьәлә белән нинди генә авырлык булса да, нинди генә киңәш кирәк булса да, аны Коръәннән эзләргә тиешбез, Коръәннән алырга тиеш. Һәм мөһиме, аны укып кына башка китаплар шикелле шулай икән дип түгел, аны кабул итәргә тиешбез. Чөнки Коръән ул хаклык. Коръәндә нәрсә әйтелсә, ул дөрес һәм иң дөрес сүзләр, иң хак сүзләр. Инде менә бүген дә бер аятка тукталып китәсем килә. Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен, үземә дә дөрес итеп аңлап, шу дөрес сүзләр белән җиткерергә. Бу инде Хадид Тимер сүрәсе 7-нче аят, төп аят, аннан соңгы берничә аят аңа өстәмә бирә торган, аңа кагыла торган, ләкин төп аят бу шушы Хадид сүрәсенең 7-нче аяты. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аъуду биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Амину биллаһи ва расулихи ва анфиқу мимма джа'алакум мустахлифина фиһ. Фаллазина аману минкум ва анфaqу лахум аҗрун кабир" диде Аллаһ Тәгалә. Башта кыскача гына төп мәгънәсе, безнең тәрҗемәләрдә бит шулай, төп мәгънәсен бирә һәрбер тәрҗемә. Ләкин анда әйтелгән нечкә мәгънәләр кайбер вакытта инде моны аңлату өчен тирәнрәк, күбрәк сүзләр белән җиткерә кирәк. Ягъни Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Иман китерегез, амину биллаһи ва расулихи, һәм аның расулына иман китерегез ди Аллаһ Тәгалә. Ва анфиқу мимма джа'алакум мустахлифина фиһ. Һәм нәфәкасын чыгарыз. Ва анфиқу, Аллаһ Тәгалә буйра, нәфәкасын чыгарыз. Мимма, бу ма һәр нәрсә. Моңа бөтен нәрсә керә. Аллаһ яраткан бөтен нәрсә, күп нәрсә керә. Шуңа күрә мимма нәрсә, һәр нәрсәдән, сезнең өчен бу дөньяда кулланырга бирелгән һәр нәрсәдән диде Аллаһ Тәгалә. Файдаланып торырга биргән һәр нәрсәдән нәфәкасын чыгарыгыз, ягъни өлешен чыгарыгыз. Сарыф итегез шушы әйберләрдән дигән сүздә Аллаһ Тәгалә. Һәм Аллаһ Тәгалә аннан соң әйтеп китә: "Фаллазина аману минкум ва анфaqу", һәм шундыйлар, кемнәр иман китерде, менә Аллаһ Тәгалә чакырганча, минкум сезләрдән, ва анфaqу, шушы нәфәкасын чыгарды, сарыф итте, лахум аҗрун кабир диде. Аңа зур әҗерләр диде Аллаһ Тәгалә. Инде төп мәгънәсе аңлашылды. Асылда шулаймы? Ләкин менә бу аят ул буйрыктан башлана. Аллаһ Тәгалә буйра: "Амину биллаһи ва расулихи". Бу аят әлбәттә Коръән мәгълүмат буларак кыямәткә хәле бөтен кешегә мөрәҗәгать ителгән. Иманлы, имансыз бөтен кешегә мәгълүмат бирә. Ул аны кулланамы, кулламыймы, аңа игътибар итмиме, ул бөтен кешегә юнәлгән. Һәм монда да Аллаһ Тәгалә айырып бер кемне дә әйтми, ягъни гомуми әйтә. Димәк, бу бер яктан караганда бөтен җир йөзендәге кешеләргә әйтсә, Аллаһ Тәгалә шундый мәгълүмат бирә, нәрсә ди? Иман китергә чакыра. Кемгә? Аллаһка һәм аның расулына. Иман китерегез ди. Һәм мин биргән
файдаланып торырга бу дөньяда биргән нәрсәләрдән сезгә биреп торган нәрсәләрдән нәфакасын чыгарыгыз диде Аллаһ Тәала. Инде бу бер яктан имансыз кешеләргә бер юлны күрсәтсә Аллаһ Тәала, икенче яктан бу мөселманнарга да мөрәҗәгать. Бу безгә кыямәткә беренче ятта мөселманнарга да мөрәҗәгать. Ягъни Аллаһ Тәала ике юлны күрсәтә. Беренчесе иманга чакыра. Без инде иманда, ләкин Аллаһ Тәала игътибар итә бу ике нәрсәгә. Иман, димәк, камил булсын. Камил иманга, иман бит ул бүген бар, иртәгә юк. Без шундый заманда яшибез. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, килер шундый заман, ягъни ахыр заманда шулай булыр. Кеше кич белән иманлы ятыр, иртә белән имансыз торыр, иманын югалткан хәлдә, яки иртә белән иманлы булып тора, кич белән имансыз хәлдә. Шуның хәтле тышкы дөньяда тәэсир зур безнең иманыбызга. Шуңа күрә үзен дә сизмәстән, ниндидер синең көн дәвамында уй фикерендә иманга кагышлы бер фикерен үзгәрде дә китте. Китте күңелдән бу фикер. Син икенче нәрсә кереп урнашты. Хәтта син беләсең бу иманны, ләкин син шушы дөрес гамәлләр булмас сәбәпле, шушы бозыклык тәэсирендә син үзен дә сизмәстән ниндидер иманның чыгара торган бер нәрсәне кабул иттең, эшләдең. Шуңа күрә инде бу кыямәткә хәл Аллаһ Тәала димәк кисәтә, ике нәрсәгә чакыра безне. Аллаһка һәм Расулына иман китерегез. Әлбәттә, бу ике сүз белән әйтелсә дә, аның бөтенсен шартлары бар. Бөтен Коръәндә ничек итеп иман китерергә, ничек итеп аның Расулына иман китерергә, моның бит тәртипләре бар, шартлары бар. Чөнки бу аятны әйтсәң, өстән генә укыганда, безнең күпчелек татар кешесе мин иманлы, мин Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямга иман китергән, мин Аллаһка ышанам. Булды. Иманның нәрсә икәнен, нинди таләпләре бар, шул таләпләре бар бит инде. Шул нәрсәгә дөрес итеп ышансаң гына, син Аллаһка иманың Аллаһ разый була торган дәрәҗәдә камил була. Син хакыйкый бу әйтә чакырган иманлы бәндәләр сафына керәчәксең. Үзен уйлаганча түгел. Чөнки күпчелек кеше үзен иманлы дип яши үзен. Мин мөселман дип яши. Ләкин ул синең бит синең уйлаганча түгел, Аллаһның тәртипләре бар. Бөтен нәрсәнең тәртибе бар. Шартлары куйган. Шуңа күрә Аллаһ куйган Коръәндә, хадистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям гомерен шуңа багышлады, иманга чакырды, иманны аңлатты. Шушы Аллаһ таләп иткәнчә иманлы булуга чакыра. Һәм аның пәйгамбәренә иман дөрес итеп иман китергә, аның үзенең шартлары бар. Шул шартлар буенча инде шуны булды. Һәм нәрсә? Мин биргән файдаланып торырга биргән нәрсәдән сарыф итегез. Аллаһ юлына садака, нәфакасын чыгарыгыз. Һәм Аллаһ Тәала фәлләзина аману минкум ва анфaqu лахум аҗрун кабир диде. Менә бер уйлаганда Аллаһ Тәала шулай чакырып, аннан соң ва лахум аҗрун кабир дисә дә, асылда бу мәгънәне бирә. Ягъни чакырды Аллаһ Тәала һәм шундыйлар өчен бик әҗр. Ләкин Аллаһ Тәала кабатлы яңадан үзе чакырган нәрсә һәм шундыйлар аману минкум ва анфaqu лахум аҗрун кабир диде. Димәк, Аллаһ Тәала әгәр дә тегеләй булса, бу ике нәрсәгә чакыра һәм ул ниндидер шикләре булмый. Монда Аллаһ Тәала ике нәрсәгә чакырды һәм шушы ике нәрсә булса, конкретно әйтә. Ике нәрсә булса, Аллаһ Тәала санап китте. Кем иман китерсә, менә әйтелгәнчә, һәм шушы нәфакасын чыгарса, шу ике нәрсә табылса кешедә, димәк, ул Аллаһ Тәала аңа аҗрун кабир дип. Бу нәрсә? Бу дөньяда моның тәэсире бик зур. Бу дөнья тормышына бәрәкәте булачак һәм ул аҗрун кабир, ул нәрсә? Ул Аллаһ Тәала җәннәт вәгъдә кылды. Димәк, Аллаһ Тәала бу аятларда безгә җәннәткә бер юлны күрсәтте. Җәннәткә юллар күп. Һәм һәр кешенең тормышында кешеләр төрлечә, мөмкинлекләре төрлечә. Кемдер бай, кемдер фәкыйрьлектә, кемдендер көч-куәте бар, Аллаһ Тәала биргән. Кемгәдер Аллаһ Тәала гыйлем биргән, башка сәләтләр биргән. Юк кешедә ниндидер бер үзенә хас өстенлек булмас. Шуңа күрә Аллаһ Тәала бик күп кешеләргә, кемдер сәламәтлеге бар, кемнекедер юк. Шуңа күрә җәннәт юллары бик күп. Һәм теләгән кешегә һәрберсе шушы туры килә торган бер юлны сайлап, җәннәт юлын бик күп барырга уйласан. Монда инде Аллаһ Тәала бу аятта нәрсә? Менә бу кабатлап әйтү белән нәрсә вәгъдә кыла? Ике сыйфатка чакырды Аллаһ Тәала. Иман һәм садака бирүнең нигезе нәрсәдә? Юмартлык. Юмарт булырга чакырды. Шушы үзенең Аллаһ биргән әйберләрдә нәфакасын чыгара белергә чакырды. Шушы сыйфатка ия булырга. Моның нигезе, бу гамәлнең нигезе. Менә бу чыгара белү өчен күңелдә юмартлык булырга тиеш. Һәм Аллаһ Тәала ике нәрсә таләп итте. Ике нәрсә булса, иман һәм юмартлык булса, Аллаһ Тәала вәгъдә кылды җәннәт диде. Бик әҗрләр диде.
Шуңа күрә Аллаһ Тәала кабатлады аны. Ике нәрсә булса диде, ике нәрсә күрсәтте, һәм шулай булса, шундыйлар, менә шу ике сыйфатта булса, аларга шундый әҗер, саваплар. Димәк, Аллаһ Тәала иман белән һәм бөек сыйфат ул юмартлыкка чакырды. Инде бүген теге юмартлыкның һәр нәрсәне ике ягы бар. Юмарт саран. Асылда юмартлыкның да чиге бар. Юмартлык чиксез була алмый. Һәм ниндидер юмартлыкның түбән чиге дә бар. Бу чикне уздан син уже саранга керәсең. Аңа күрә түбән чиге бар һәм югары чиге бар. Ул ике яклап чикләнгән. Һәм син шушы чикләрдә булсаң гына юмарт буласың, яки бу чикләрне узсаң, инде син саран керәсең. Бер юлы икесе дә була алмый. Саран да һәм юмарт та була алмый кеше. Аңа күрә инде әгәр дә кеше, менә Аллаһ Тәала безгә төп фарыз садақаларны өстендә булган, биргән икән закат, анда тагын башка тиешле садақаларны кеше чыгара икән минимум. Менә шуны тиешлесен чыгарды, ул кешене саран дип әйтеп булмый. Ул кеше минимальный чикне узган, моннан түбән була алмый. Кемдер инде шушы нәфакасын чыгармый, закатын бирмей ел дәвамында, гошырын чыгармый, бу кеше саран була. Аңа күрә бу чикне уздан икән, менә минимальный Аллаһ куйган безнең өстә фарыз булган, ваҗиб булган тиешле садақаларны бирмисең икән, син саран. Моннан булса, син инде саран дип әйтеп булмый. Димәк, ниндер дәрәҗә юмартның бит төрлесе бар, шулаймы? Теге ягы тоже шулай ук шикләнгән. Әгәр дә кеше үзенең бүгенге көндәге дөньяга карата бурычларын үтәми, бөтен вакытын булсын, шушы әйтелгән бөтен нәрсә нәфаканы бөтен кешегә таратып бирә, акчасын тарата, вакытын семьясы эш, балалары каралмаган, үзенә тиешле җиргә бирми, таратып бирә, бу инде бу файдалы, бу гөнаһка китерә торган. Шуңа күрә һәр нәрсәнең чиге бар. Монда инде Аллаһ Тәала безгә чакырды. Менә без шушы чикләрне эчендә асылда мөмкин хәтле күбрәк юмартрак булырга, күбрәк нәфака чыгаручылардан булырга тиеш. Шуңа күрә сахабалар арасында төрлеләр бар. Бик байлары булган, уртачалары булган, фәкыйрь тормышта яшәгәннәре булган. Бу һәр кешенең ихтыярында. Шуңа күрә һәр кешегә мал керә, кемдер күп мал кереп тә бик скромный яшәргә мөмкин. Шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безгә үрнәгебез, сөекле пәйгамбәребез. Аңа теге фәкыйрь дип уйларга ярамый. Ләкин аның үлеп киткәндә нәрсәсе калды? Аның шушы бурычка, залогка биреп, кольчугасын ашарга ризык алган иде. Шул кольчугасы Яһудида калды. Шундый дәрәҗәдә. Иде кумганы, бер ята торган шушы урны, бер халаты, башка бер нәрсәсе юк иде. Уйларга ярамый. Ул көн сайын ул эшли, хезмәт кыла. Аңа акча була. Әгәр дә ул теләсә иде, мөселманнар аңа алтыннан үй салып биреләде, кирпечләр. Аңа акча керә торды. Ләкин ул нинди кеше иде? Үзенә җитәрлек бүген керсәм ал, бүген ашарына, менә хәзер ашарына алып калды да, хәзерге мәнфәгатьтә кирәкме? Киеме тузганмы? Бәлкем алды, калган бөтенесен садака итеп өләшеп барды. Бөтенесен өләште. Ул үзе шундый тормышны сайлады. Бу дөньяда бу ихтыяры. Шуңа күрә инде мөселман кардәшләрем, менә бу аятта Аллаһ Тәала, бу нинди бөек аят. Аллаһ Тәала безгә юл ачты, җәннәт юлын күрсәтте. Безне чакыра Аллаһ Тәала. Башка кешеләрне чакыра, исламда булмаган. Иман китерегез, аның Аллаһка дөрес итеп, аның Расулына китерегез инде. Йөрмәгез адашып. Аллаһ Тәала безне ярата. Мөрәҗәгать итә бөтен кешеләргә. Йөрмә инде. Менә шул иман китер дә инде, нәфакасын чыгар. Ягъни шундый без биргән әйберләрдән юмарт бул. Менә сиңа җәннәт юлы. Аллаһ Тәала вәгъдә кылды. Шундый булсаң, җәннәт диде. Шуңа күрә без мөселманнарга да шулай Аллаһ Тәала мөрәҗәгатьтә иманлы булыгыз. Бу сыйфат бүген бар. Бүген менә бер көн үткәрдең син. Иман, нык, ниндидер садақалар таратып бирсәң, шушы нәфакасын чыгарыз. Бүген көнең шулай үтте. Иртәгә булмаска мөмкин. Бу дөньядан китеп барырга мөмкин. Шуңа күрә инде ул бу юл без тавып һәм ниндидер моны алдык та шуңа ябыштык. Шушы юл белән барабыз. Шуңа күрә бу безгә җәннәт юлын Аллаһ Тәала күрсәтә. Игътибар итәргә куша. Раз Коръәндә кергән икән, кыямәткә хәтле бу Аллаһ Тәаланың киңәше безгә актуаль булып кала, безгә юнәлгән. Инде монда нечкәлекләренә килеп китсәк, менә карыйк, Аллаһ Тәала әйтмәде, әйтергә була ди. Мәгънә ягыннан без тәрҗемә иттек һәм аны башкача да әйтергә була ди. Иман китерегез, Аллаһка һәм Расулына, һәм өлеш чыгаручылардан булыгыз. Садака бирүчеләрдән булыгыз дисә дә, мәгънәсе шул бит инде. Ләкин Аллаһ Тәала нинди сүз белән әйтте? Мин сезгә биргән
Кулланып торырга биргән нәрсәләрдән нәфакасын, өлешен чыгарыгыз диде. Менә Аллаһ Тәала монда нәрсә бирә? Ягъни мин сезгә кулланып торырга биреп торган әйберләрдән диде. Инде димәк Аллаһ Тәала нәрсә ди? Безгә мал турында әйтә. Бу безнең ялгышыбызны Аллаһ Тәала төзәтә бу аятта. Безгә хакыйкатьне ача. Аллаһ Тәала ягъни бу мал сезнең бүген биргән мал гына түгел. Һәр нәрсә. Беренче аңларга кирәк. Минмә дигән нәрсә бер сүз белән әйтгән. Сезгә бирелгән нәрсәләрдән диде. Сезгә бездә садака бир, юмарт бул дигәндә сразу беренче нәрсә акча күз алдына килә. Акча бирү күздә тотыла. Мәгәр садаканың аның аңлатмасы ул садака нәрсә? Үзеннән чыгарып бирелгән әйбер, һәр нәрсә. Садака була. Садака бирү үзеннән чыгарып биргән әйбер. Шуңа күрә Аллаһ Тәала монда бу акча гына түгел, дөрес аңларга кирәк. Мәсәлән, синең гыйлемең бар. Син шул гыйлемеңнән бу бит Аллаһныкы. Монда Аллаһ Тәала мин сезгә биреп торган әйберләр ди. Без нәрсә дибез? Менә мин укыдым, мин гыйлемле. Кешеләр әйтә, "О, нинди галим зат, о, кара нинди бай зат, мин бай ди, менә минем нәрсәләрем бар ди, акчам бар ди, мин көчле ди", кеше мактана. Үзендә нинди генә, менә минем зур гыйлемем бар, анда яки зур дәрәҗәм бар. Мин дәрәҗәле кеше ди Аллаһ Тәала. Мин ди, минеке ди бу ди. Үзенең малын әйтә, минем өем. Без үзебездә уйламастан, менә үй сатып алдым әле. Өем бар минем, анда сорасалар, машинам бар, 2 машинам бар, гаражым бар. Без һәр вакытта кулланабыз шундый сүз, минеке дигән. Аллаһ Тәала төзәтә, ялгыша күрмә бәндә. Шайтан безгә шайтып күрсәтә, һәм без бу әйберләрне шулай тыясың, минеке. Менә минеке генә. Аллаһ Тәала әйтә, мин сезгә вакытлыча биреп торган әйбер һәр нәрсәдә. Синең гыйлемең бар икән, Аллаһ Тәала бирде аны, беренчедән шуны аңларга кирәк. Һәм икенче бу аятта менә шуны хәтле тирән нәрсәләр әйтелә Аллаһ Тәала безгә аңлату өчен, безне төзәтү өчен мондый ялгышлы фикерләрдән. Мин вакытлыча биреп торган әйбер бу. Ул нинди вакытлыча? Бу дөньяга килдең, Аллаһ Тәала бирде, бер көнне Аллаһ биргән вакытта китәсең дә, бу әйберләр синнән калачак, икенче кешеләргә күчәчәк. Яки синең белән китә, яки кала. Анда кешеләр әйтә, анда интернетта карыйсың, моның фәлән миллиарды бар, моныкы фәлән җирдә өйләр салган, кешеләр кызыгып утыра, менә аныкы нинди, менә минеке нинди. Аныкы түгел, ул синеке дә түгел, беркемнеке түгел. Шуңа күрә иртәгә үлеп китәсең икән, нәрсә була? Аллаһ Тәала әйтә, ул башка кешеләр кулына күчәчәк. Алып китә алмыйсың аны. Алып китә алмыйсың. Шуңа күрә Имам Ахмад җыентыгында да, Муслимдә дә шундый бер хадис бар. Абдулла ибн Аш-Шахрдан риваят ителә. Ул әйтә, мин бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм килеп кердем ди, ул шулай үзенә сөйләп утырадыр иде ди. Нәрсә ди? Ул аятны укыды ди. Нинди аят? Тәкәссүр сүрәсенең 1-нче аяты. Әл-хакумут тәкәссүр. Ягъни нәрсә дигән аят? Аллаһ Тәала әйтә бу сүрәдә. Әл-хакумут тәкәссүр. Менә арттыруга булган страсть, теләгегез, русча әйткәндә страсть к приумножению. Монда инде күп нәрсә керә. Кеше шушы теләге, балларны арттыра, малларны арттыра, бөтен нәрсәне арттыра, монда бөтен нәрсә керә. Менә шушы бу бит ниндидер нәфис теләге, сәбәпче да, арттырасы килә, күбәйтәсе килә. Малны, өйне зурайтасы килә, машинаны яхшыртасы килә, күбрәк акча туплыйсы килә. Бу кешене менә шушы страсть ичтәге булган омтылышы һәм шушы менә гамәлләргә китерә. Балалар үчетәсен, балалар арттырасын, бөтен нәрсәне арттыру, бу уже сифат, синең күңелендәге бер сифат. Аллаһ Тәала әйтә, менә шушы ди. Сезнең менә булган теләгегез ди, страсть сезне туры юлдан алып китә ди. Оныттыра ахиратны. Ахиратны онтасыз, Аллаһ каршына баруны онтасыз. Һәм шуны белән яши, шушы страсть алып китә сезне туры юлдан. Сез шуны белән яшип, алданып яшисез. Шуңа күрә ул аят шулай безнеңчә әйткәндә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм гарәп булгач, ул аны әйтте, һәм кергән ул сахабан аңлыйдыр. Аллаһ Тәала бәндәләргә әйтә, бу безнең кимчелегебез. Бу кайбер көнне безне биләп алырга мөмкин бу хис, аннан соң үзебезнең урынга кайтабыз. Ниндидер бирәктә яшь вакытта эшләр китте, сәламәт, акча кереп тора, эшлисең, эшләгән саен акчаны арттырырга була. Бер заман шушы хис биләп ала, максатлар арта, ой, тегенең дә аласы килә, моның да аласы килә, теге җитми, бу җитми, теге киемне киясе килә, телефонны яхшыраган, машинаны үстерасы килә, аңа гараж шисе килә. Күңел үсенә, монда бу прямо биләп алды. Прямо сөйнеп ұшып йөрисең шушы хис арттырудан. Аллаһ Тәала кисәтә, бу хәтер нәрсә? Сезне шушы алып китте, ахиратны оныттырды, шушы хис артыннан киттегез дә, аның артыннан барасыз. Аллаһ Тәала әйтә, шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә шушы аятны уйлап утырган вакытта,
Аллах Тағаланың сөзін қабатлады да, ол айта, өзін айта, адам баласы дей, адам баласы бүтін кіші. Адам баласы айтады, менің байлығым деп айтады, йөрейді, яшейді. Мына шушы аятны айтты да, яғни шушы вакитта кіші, менің машинам бар, біз шулай деп айтамыз. Менің үйде мына машина алдым әлі, менің машинам бар, гаражда шул машинам тұра, үйде шундай телевизор тұра, шундай холодильнигім бар, шундай нәрсем бар деп айтабыз. Айта кіші шулай айтып йөрейді. Асылда де кіші шулай деп айтса да, ол шулай ойлайды. Вәләкин кішінің асылда нәрсесін өзінікі. Міне шуны хәтлі малы миллиардтар болсын, ол аңайында ризықлар, бүтін нәрсе бар. Қойсы, шуңа ризық сатып алдың да, әлі біздің үйде ризықлар туған, айлық ризықлар бар. Ол да сенікі түгел, иға айтқан. Сен білмейсің, ертеге кетіп барасың ма, жоқ ма, бүгін кешке кетіп барасың ма. Шул ризықтан бір үлішін ашадың да, Пeygamber sallallahu aleyhi ve sellem айтты, міне ол сен менің байлығым деп берген байлық әйбірлер арасында сенікі фақат қойсын ашадың да, аны юққа шығардың дей. Яғни юққа шығардың да, ол бітті, сен ашадың, міне мұсы сенікі болды. Шул сен малына, міне мұсы ғына. Көп мыңға ризық болса да біздің ашқазанып шекілі ашап қойдым болды, міне мұсы сенікі болды. Яки киім алып, ол киімні тозғаншы кидің да, сол башқа киярлік түгіл. Міне бұл сенікі болды дей. Хамда қойсын сәдақ айтып берден, міне мұсы сенікі болды дей. Қалғаны сенікі түгіл дей. Міне бұл шушы аятқа туры келе, Аллах Тағала біз аңларға дейіп, менікі түгіл. Бұл Аллах Тағала бире. Біз сәбәплер қылабыз, тырышабыз, Аллах Тағала өзі ұлы бара, біз тілегенше барым, біз бай болам деп бойып, болып болмай ризық Аллахтан. Шоңа көрі Аллах Тағала бір кімге байлық берді, кімге ғилім берді, кімгедір хатын берді, кімгедір ниндедір сифаттар берді, анда яқшы сифаттар бар. Mesela sabırlık var. Bu Allah Teala bergen. Bütünüsü şuna göre kişi nefakasını çıkarga teyir. Kim nefakasını bu akşağına tugul. Nerse bola? Sen qaytıp baradırın, aşıgasın. Nindedir işlerin var ide. Karısın bir evi qaytıp bara. Sen maşinanı tıklattın. Özündən vaqtını verdin bu əbiyə. Mənə sen çıxardın. Sen demək, bunda nəfəqə çıxardın. Vaqtından çıxardın. Bu maşinan, Allah bergen maşinandan ülüş çıxardın. Əbini oturtub qaytdın. Toxtab aşağıdır edin. Kimnedir jitəklab çıxdın. Kimnedir eybirsin көтәрдin. Kimgedir yılmaydın. Kimgedir motor sözü ettin. Nindedir qaygılı kişi var idi. Bardın da yardı saat oturup, anı tınışlandırıp, anı tınlap, ana tınışlandırıp duran sözler ettin. Mənə şuшы nefakını çıkardın, vakitini çıkardın, temli sözünü çıkardın, temli tilini çıkardın, yılmayını çıkardın, göz karasını, motor göz karasını verdin. Şuna göre her kişi aytırgan mümkün, bu aytsan, benim akşam yok, bu ayda fakir, men nefakını çıkaralım. Yok, bunda kiyinmağına da her kişi nefakasını çıkarlar. Bir aytamaydı, nerse de bulsa her kişi de var, özünçəligi var. Şuna göre Allah Teala birinciden biz bularga teyir, birgine nerse de bu dünyada yaşaganda bizga көп меңгенә мал безнең кулаша үтсә дә, ул безнеке түгел. Иртәгә үлеп китсә, ул кала, без бит аны күрәбез. Нинди генә байлыклар булса, иртәгә үлеп китсә, ул башка кешеләр кулына куча. Балаларына бүленеп бирелә, кемнәрдер аның иптәшләре, компаньоннары тартып алалар. Всё, юкка чыкты, таралып бетте ул. Синеке түгел, бетте. Һәм садака биргән әйбер синеке булып кала диде. Менә моны аңларга кирәк. Шуңа күрә әгәр дә син бу дөньяда Аллах биргән байлыкны дөрестән дә минеке дип әйтерлек булса, нәрсә бирергә кирәк? Садака Аллах юлына таратып калырга кирәк. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям шикелле, алды буңга җитәрлек. Калганын Аллах юлына таратты. Бер вакыт Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям курбан чалды да, бер бутын үзенә алып калды да, калганын таратырга кушты, биреп җибәрде. Көп өлешен, калган өлешен таратты. Ягъни бер ашарлык бер бутын ул ярата иде, алып калды да, шунда Гайша анабыз айтты: "Я Расулуллах, нәрсә, сарык ыштымы, безгә бутқына калдымы?" дигәч, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям: "Я Гайша" диде. "Юк" диде. "Менә бу буты ышты, менә бу сарык тегесе безгә калды" диде. Менә дөрестән дә безнең мал түгел, әгәр дә ул дөрестән дә минеке бу дип әйтә аласың, менә мәчет салдырып куйдың 10 миллионга. Әйтә аласың, бу 10 миллион минеке инде. Әгәр дә ул ниятен дөрестә, бу минеке. Моны беркем дә синнән ала алмый. Син 100 сум акчаңны садака итеп бирдең икән, менә минем акчам, бу синеке. Bu kitdi, bunun bahası artacak. Bu bik bereketi, ayta alsın, bu 100 sum meniki. Kaçan yeşikka saldın. Kaçan kimgedir yardım ettin, ayta alsın. Mene bu milyardtan, mene bu meşit saldırgan 10 milyonu meniki, kalganı siniki tugul. Şuna göre, bunda bir kup hakikatini aşağı Allah Teala bizim için. İndi, ondan sonra Allah Teala mene şoy çakırda tüp ayat bunda. Ondan sonra kitanda 8-9 ayatda Allah Teala ayta
Ну инде гарапчасын укып тормыйм, тәрҗемә әйтеп китәм. Аллаһ Тәала мөрәҗәгать шулай чакырды да, аннан соң мөрәҗәгатьтә ни өчен ди сез Аллаһка иман китермисез ди һәм аның расулына. Ва ма лакум ла ту'минуна биллаһи ва расул диде Аллаһ Тәала. Ядгукум ли ту'мину би раббикум. Кайчан ди сезгә Аллаһның расулы сезне чакыра ди. Шушы исламга чакырады. Бу беренче вакытта шул сахабаларга, шундагы мөшрикләргә мөрәҗәгать ителгән аят. Ну ул кыямәт көне Коръанга керде, ул безгә дә һәм һәр кешегә җир йөзендәге мөселманнарга да үзенең тәэсире бар, бер өлеше. Һәм исламда булмаган кешеләргә дә бу аят мөрәҗәгать ителгән. Шуңа күрә Аллаһ Тәала кешенең кимчелеген әйтә. Менә чакырды да Аллаһ Тәала. И безнең кешеләргә мөрәҗәгать итә. Ни өчен дисез? И бәндәләр, шушы Аллаһка иман китермисез ди. Кайчан сезне Аллаһның расулы, иң күркәм кеше шушы дингә чакыра ди, иман китергә чакыра. Ва кад ахада мисакакум ин кунтум муъминин ди Аллаһ Тәала. Ул бит инде сездән вәгъдә алган иде. Шушы исламны кабул итәргә, әгәр дә сез ин кунтум муъминин, татарча тәрҗемә иткәндә артыннан барга кирәк. Әгәр дә сез иман китергә теләсәгез ди, Аллаһ Тәала сезгә сездән вәгъдә алган иде. Ягъни монда инде менә бу җирдә әйтәләр, кем анда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям монда сахабаларның Худайбия килешендә вәгъдә бирделәр аңа. Шушы ислам иманга килергә, Пәйгамбәргә итагать итәргә, башка нәрсәләрдә карарга була. Аллаһ Тәала, без инде Аллаһ Тәаланы җаннарыбыз кайчандыр яратты. Бу галәмнәр яратылганчы бу җир йөзендә буласы бөтенебезнең җаннарны яратып куйды Аллаһ Тәала. Һәм без Аллаһ Тәаланы таныдык, Аллаһ Тәаләгә вәгъдә бирдек, Аллаһны Раббыбыз икәнен таныдык. Ну инде монда bir галимнәр әйтте, ягъни Аллаһ Тәала монда нәрсә ди? Әгәр дә сез иман китергә теләсәгез, сезгә Аллаһ Тәала бөтен мөмкинлекләрне ачты. Аллаһ Тәала акыл бирде, аңларлык шушы аятларны. Моның өчен бернинди гыйлемдә укый язада белү кирәкми. Бу һәрбер кешегә, любой дәрәҗәдәге нинди генә кеше булса да җир йөзендә, ул аңлаша торган сүзләр. Монда ул күңел белән аңлый торган әйберләр. Аллаһ Тәала бөтен мөмкинлекне яратты. Әгәр дә сез теләсәгез, Аллаһ Тәалә сезгә бу мөмкинлекне бирде инде, дип әйтә Аллаһ Тәалә. Шуны Аллаһ Тәалә үзе әйтә: "Хуаллази юназзилу аля габдихи аятин байинат лiyukhrijakum minaz-zulumati ilan-nur wa inna-Allaha bikum la-ra'ufur rahim" ди Аллаһ Тәалә. Аллаһ Тәалә үзенә әйтә, ул Аллаһ шундый зат ди. Ул үзенең кулына ди, менә шушы ачык аятларны үзенең кулына җибәрә ди Аллаһ Тәалә. Нәрсә өчен ди? Караңгылыктан лiyukhrijakum minaz-zulumati ilan-nur, нурга алып чыгар өчен. Ягъни бузык адашып киткән караңгы юлдан хакыйкый туры юлга Аллаһ Тәалә үзенең кулын алып чыга ди һәм ул шул кулына бу юлда менә шуңа китерә торган этәрә. Ниндидер мөгъҗизалы вакыйгалар бирә, нәрсәндер аңларга этәрә, ниндидер сынаулар бирә, яки Аллаһ Тәалә ташламый. Аллаһ Тәалә шушы чыгару өчен бәндәсенә ачык дәлилләрне, вакыйгаларны кешегә биреп тора ди. Бу инде сахабаларга да калды. Һәм бу аят кыямәткә хәтле. Аллаһ Тәалә менә һәрберебез иман китергән һәрбер кешеләр караса, без бит күпләребезнең авыр юл үттек. Без бит күпчелек вакытта адашып, үзебезнең тормышыбызда канәгать булып, дөрес дип шатланып яшәп, күңелләребез үсеп яшәдек. Бер көнне иманга килгәннән соң аңладык, безнең 30, 40, 20 елларыбыз артта калган. Ул ялгышып яшәгәнбез икән, безгә ул тормышыбыз дөрес булган һәм без бүген күзлектән аны күрәбез, ләкин Аллаһ Тәалә әкрен генә безне ташламады. Без Аллаһны танымыйча, Аллаһ кушканнан үтәмичә, гөнаһ артыннан гөнаһ эшләп яши бирдек, Аллаһ Тәалә безне этәреп торды. Кемдер сөйләде, кемдер кайдадыр ишеттен, кемгәдер Аллаһ Тәалә авыру бирде, кемдер мәшәкать бирде, кайгы хәсрәт бирде. Аллаһ Тәалә һаман этәреп торды, бу дәлилләрне биреп торды. Әгәр дә теләгән кеше булса, инде иман китергә һәр вакытта юл ачылган, Аллаһ Тәалә мөмкинлекләрне тудырган дип әйтте. Аннан соң Аллаһ Тәалә шулай ук әйтә. Инде беренчесендә Аллаһ Тәалә әйткәнчә иманга чакырды һәм иман китергәннән соң нәфакасын чыгарыз ди. Һәм Аллаһ Тәалә аннан соң бирә, ни өчен сез иман китермисез? И сез кешеләр анда, и мөселманнар, нишәп иманыгызда зәгыйф?
Нишап мондай иманыңыздагы иман бит шулай ук дәрәҗәсе бар. Аннан соң Аллаһ Тәала инде икенче үзенең чакырган боерыгы турында шулай ук сорый. Ва малакум алла тунфику фи сабилиллах валиллахи ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح والقتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير دي الله تعالى. يعني الله تعالى أيتا نيشن وما لكم siz niçin Allah yolunda alla tunfiqu fi sabilillah, Allah yolunda nafaqanızı çıkarmışsınız. Mallarınızı vermişsiniz Allah yoluna dey. Кайчан dey Allah Teala әйтә, bu күктәге Аллаһныкы dey, мирас, күктәге һәм җирдәге бөтен әйбер Аллаһныкы dey. Ул бит Аллаһныкы, Аллаһтан сезгә биреп торды. Ни өчен сез аның шушы Аллаһ юлына нәфакасын чыгармыйсыз dey. Һәм Аллаһ Теала әйтә, шундыйлар dey, кемнәр фатих ителгәнче, قبل الفتح والقتل, ягъни кемнәр Фатих монда Мәккә фатихы турында бара, Мәккә әчелгәнче исламның бер вакыйгасы, инде Мәккә фатих ителде, шушы вакытка хәтле Аллаһ юлында сугышкан яки тырышлык куйган һәм үзенең малыннан нәфака чыгарган قبل الفتح кешеләр белән, аннан соң Мәккә фатих ителгәннән соң шушы гамәлне кылган кешеләрнең бәһасы бер тигез түгел ди. Алар дәрәҗәсе белән أعظم الدرجات استنرك درجة دي. الله تعالى يتا وكلا وعد الله الحسنى, ولكن الله تعالى خرب سنة شوش وعد قلده, بولك وعد قلده. نين ديجنا بصدا الناس شغران درجة ترل بصدا, لكن خرب كش الله يوم ده شوش عمل نقلان كش الله تعالى وعد قلده بيرشك, يعني шушы үзенең нигъмәтләрен Аллаһу бима тәгъмәлүнә хабир ди. Аллаһ Тәала сез кылган гамәлләрдән хәбәрдар ди. Аллаһ Тәала белүче ди. Аннан соң Аллаһ Тәала әйтә, аъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, ман заллази юқриду Аллаһа қардан хасанан фаюдаифаху лаху ва лаху аҗрун карим ди. Аллаһ Тәала. Аллаһ Тәала сорый, кем ман заллази, шундый Аллаһ Тәаләгә зайым бирүче ди. Yani kim birüçü dey, birigiz degan ma'noda. Kim Alloh yo'luna şuшы zayom, ana zayom narsa u? Ilik bor edi, biz hali xatirlaymiz, bola vaqtda uyda pachka bilan turadir edi. Hukumat so'g'ishdan so'ng og'ir vaqtlarda ақша kerak. Il davlatni tirg'izirga, nindidir bo'lgan problemalarni o'targa, ol kishilarga zayom degan qog'oz tarataydi. Ular uni sotib olalar, o'z ақшасini, ham bunday процент түгел, hukumat va'da qila, ko'pmedir vaqt ili biz oyoqqa bosib, tirnak amkiga ularni qaytarishga va'da qila. Shu vaqtda yangi baylar, ya'ni hukumatga zayom berib turasың da, ondan so'ng uni orttirib qaytara. Shunga ko'ra bir yoqdan Alloh Taala butun narsa Allohniki. Bizni bergan mol da Allohniki. Alloh Taala chaqira butun va'da qildi oldagi oyatlarda, shulay dey. Bu o'zi berdi bizga mol. Butun narsa biz o'zimizda, butun bergan mol da Allohniki. Alloh Taala shundan o'zini zayom, Alloh yo'lina tutarga chaqira, shu izgi amalda qatnashishga chaqira. Alloh Taala muhtoj tugul. Bizning zayomga muhtoj tugul, hukumat muhtoj bo'lgan shaklda. Biz muhtoj. Alloh Taala shunday mumkinlik bergan, yo'l ochgan jannatga. Alloh Taala aytadi, nishab shundan foydalanmaysiz. Birigiz Allohga zayomni, Alloh hali shuning uchun o'zi bizga mol berdi, turmush berdi, nidir narsalar berdi. Tag'in mumkinlik beradi. Zayom birigiz da shundan. Mening uchun. Imen sizga Alloh Taala aytadi, فيضاعفه له وله أجر كريم دي. الله تعالى şu vaqtda Alloh Taala ol malni agarda shulay ishlasag'iz, siz berdingiz Allohga, Alloh sizga orttirashaq. Bir ko'p topqirlar orttirashaq Alloh Taala, ham ol kishiga Alloh Taolaning yumart bo'lagi bo'lashaq. Ya'ni jannatda Alloh Taala va'da qila. Yo'l ochdi. Birinchisi oyat hali aytibgina ketsa bir turli bo'lar edi. Aytib ketdi, yara ongan kishini, yara shunday yo'l bor ekan. Ondan so'ng Alloh Taala bizning kimchiligimiz o. Bizning kimchilik ixtibor, biz o'ylab shulay qolachaq. Alloh Taolo ondan so'ng aytdi, Alloh bitmaraja, ni uchun sen? Ey kishilar, unda iymon keltirmaysiz. Nishab
камилрәк иманга омтылмыйсың, нишләп шушы Аллаһ юлына кылмыйсың садака? Анда сезгә бөек әҗерләр дигән Аллаһ Тәала монда әйтте. Бу аятта тагын өстәп әйтте Аллаһ Тәала, әгәр дә сез зайын бирсәгез Аллаһка, Аллаһ Тәала ул безнеке дигән нәрсә? Без бирдек, без бит бу дөньяда вакытыбызны куйсак, акча бирсәк, нәрсә бирсәк, теге Аллаһ шул гайберләр белән кайтармый бит инде. Аллаһ Тәала нәрсә кылды? Тагын да зуррак. Җәннәт. Син акча бирәсең, сиңа җәннәт. Башка нәрсәләр, Аллаһ Тәала нигъмәтләре, бу дөньяда бәрәкәт килә. Шуңа күрә инде мөселман кардәшләрем, әлбәттә менә бу аят бүгенге көндә бигрәк тә актуаль. Без иман булгач күрәбез, теге мәчетләр, авылларда мәчет салынган. Аны инде күп җирләрдә күбесен аны яки бер бай кеше сала, яки аны үз вакытында хөкүмәт салып калды, колхозлар салдырып калды, күп авылда салып калды. И шул мәчетләрнең ниндидер 30, 40, 50, йөздәгән хуҗалыклы авылда шул мәчетнең акча газын түләп барырга акча юк. Һәм кайбер вакытта ящиклар куйган мәчеттә, ящикне карыйсың, кешеләрнең садака саласы килә. Ну күңелдә юмартлык юк. Менә бит белә ул садака биреп нәрсәгәдер ишәсе килә. Садака бирде, Аллаһтан сорый, я Раббым, минем авырып киттем, миңа бала бир, миңа сәламәтлек бир, миңа тегене бир, моны сорауы, бәхәсе юк Аллаһ Тәаләдән. Шушы мәчеткә сала 10 сум садака. 10 сум садака, ул садака үзеннән чыгарып бирелгән, ниндидер ул синнән үзеннән үзеп алып бирергә тиеш. 10 сум садака ул син, әгәр дә без кибеттә яки бәдрәфкә кергәч 10 сум чыгып китсә, бер кеше дә аны илеп алмый. Илеп алып җуып кесәсенә тыкмый, чөнки 10 сум бүгенге көндә даже ипи алырга да җитми. Шуңа күрә тәэсир итми, ул аны күпчелек кеше аны алып та тормый. Ягъни бәдрәфкә чыгып китсә, мәсәлән 5 мең акча бәдрәфкә җуып чыгып китсә, шунда торса, ул аны кулын тыгып, алып җуып киптереп барбыр куллана. 10 сум чыгып китсә, ярар, 10 сум гына ул. Һәм кешеләр Аллаһка шул акчаны бирә. Авылларда мәчет иң Аллаһның йорты. Аллаһ бирде мал. Үйләр торалар, дворецлар тора, авылларда кешеләр, коймалар миллионнаган сумга тотылган, мәчетнең коймасы ниндидер бер тактадан тотылган. Мәчетләр үйләрдән аерылып тормый. Мәчет иң матур үй булырга тиеш. Һәм мәчеттән авылдагы күркәмерәк, байрак үй салып куйган кеше Аллаһтан ялырга тиеш. Аллаһ аңа байлык бирде. Аллаһ аңа байлык кылды, ул үзенә үй салып куйды. Мәчетләр газга түли алмыйлар. Күп үзем имам булгач белән проблеманы. Кешеләрдә юк юмартлык. Кешеләр саран. Үзләре малларын арттыралар. Яки мәҗлесләрдә кайбер вакытта кайтасы, мәҗлесләргә туганнар кайта. Кайтып төшәләр миллионлык машиналар белән, яхшы киемнәрдән, мәҗлестә утыралар, дога кылалар, аннан ну таралган инде бездә ул тиеш, булмаса садака тарату китә инде, теге ниеннән әйтмим. Шуннан башлана. Шәһәрдә пакет 10 сумлап садака тарата. Ул 10 сумны кибеттән табу өчен йөргә кирәк сорап, ялынып. 10 сумна миллион сумлык машинадан кайтты, мәҗлестә бер 20 кеше бар, 200 сум садака тарата. Бу күңелендә. Шул вакытта кайбер вакытта керәсең, әбиләр анда керә. Алар әйтә, минем пенсия эмас, яки әниләр керә, акчабыз юк ди сорый башласаң, тегеләй ди, булай ди, әҗәтләрем күп ди. Баласы керә, баласы җылап. Менә бер машинага төртеп күрсәтә, җылый. 500 сумлык машина, 200 сумлык машина, ихта итмичә. Анда ниндидер 3 тингә ярамаган хәзер теге күкәй белә бар, без шоколад күкәй 70-80 сум тора. Ул бер нәрсә түгел, ризык түгел. Баласы сорый, менә аның эчендә кичкенә уенчык бар, аны алып бир ди. Ул аны алып бирә 200 сумны. Ул ризык та түгел. Ул алган машина 200-300 сумны кайтып иткәнсе ватылып бит, аны тотып бәрә. 300 сум балага жалкы түгел. Бер нәрсәгә, һавага. Мәчеткә анда 50 сум сорасаң, даже авылда әйтсәң, елга бер тапкыр шуны хәтле җыябыз дисәң, ана шахсан үзебезнең авылда 300 сум. Елга бер тапкыр һәр семья 300 сум бирсен дибез. Калганны ярар, имамнар күп авылларда имамнар үзләре каяндыр табалар, тырышалар, җалны бирисен. И шул 300 сумны анда авылдан бер 20%, 15% кеше бирә. 85% кешегә елына 300 сум мәчеткә бирергә ул күңелләре чыгарып бирә алмый, саран. Шул вакытта әйтәм бит, ул бәйрәмнәр булса кибеттән кайтып китәләр, 3-4 мең сумкалар күтәреп, харам ризыклар белән, харам булмаса да көн сайын кибеткә кереп чыгып китәләр, ә мәчеткә жалкы. Шулаймы? Менә монсысы, син менә моңа сарыф иткән, бу синеке түгел.
Менә садақасы синеке. Садақасы Аллаһ Тәала вәгъдә кыла, и бәндәм. Аллаһ Тәала вәгъдә кыла, бир. Аллаһ юлына тот, малыңны үзең алып кал. Мин сиңа кайтарып бирәм җәннәт белән. Аллаһ Тәала җәннәт улын кешегә җәннәт улы кирәкми. Кешеләргә бу мөмкинлек, бу ябыша торган. Аллаһ Тәала бирде икән байлык, биреп кал байлыгыннан. Мөмкин хәтле шушы Аллаһ биргән юлдан файдаланып кал, җәннәткә үзенең ишекләрен ачып куй, пакка мөмкинлегең бар. Менә бу шундый аятлар инде күңелгә тия торган һәм әйткәнемчә тормышта шушы Аллаһның аяты игътибарга лаек түгел. Бу аят тормышта үтәлми, мөселманнар тарафыннан үтәлми. Мөселманнар тарафыннан үзләренең дин юлына, Аллаһ юлына сарыф итмиләр. Даже мәчетне тотарга күп авылларда бу имам буларак белән мәчетләр ябык тора. Кыш көне суга, газга утлары юк. Мәчетләр булса да суык. Имамнар укытучыларга акча юк, зарплата түләү. Раз кеше Аллаһ юлына багышлады икән, укытуга багышлады икән, башка җәмәгать алырга тиеш. Ул только укыту белән шөгыльләнергә тиеш. Үз өстендә эшләү белән имам шөгыльләнергә тиеш. Ул башка нәрсә белән эшләсә, аның дини эшенә зыян килә. Бу мөһимрәк. Шуңа күрә безнең элекке вакытта әби бабаларыбыз моны аңлыйдыр иде. Имам үлеп китсә, алар шул ук көнне имам эзләргә чыгып китәләр иде. Имам эзләргә чыгып китәләр һәм баралар мәдрәсәгә, анда 4нче соңгы курс шәкертләре ул вакытта юк бит инде. Үгетлиләр. Кайт безгә авылга, әйдә кайт. Аны сорап алалар, анда соңгы курстардан алган ниләр бар. Алалар, бетергәч кайт. Давай безгә кайт. Менә сиңа торырга пока и 1 ел эчендә сиңа 5 анда пишмаклы и 6 пишмаклы и салып бирәбез. 1 ел эчендә. Сиңа сыер алып бирәбез, сиңа лапас тибез, сиңа менә җир бирәбез. Бүтән эшенне карап торабыз. Иң беренче имамның бакчасы эшкәртелгән. Имамның хайванын килеп караганда нәрсә өчен? Син только укыт кына. Син безгә шушы туры юлны күрсәт. Син безгә укыт, балаларыбызны укыт, абыстай белән икегез только шушы елда гына булыгыз. Бу эш сезнеке түгел. Алар аны аңлаганнар һәм алар әҗир савабын да аңлаганнар, моны дәрәҗәсендә аңлаганнар. Шуңа күрә инде ниндидер бәрәкәтләргә ишкәннәр. Бүгенге көндә әйткәнемчә Аллаһ юлына фи сабилиллаһ юк. Аллаһ Тәала әйтә, ни өчен сез? И бәндәләр, Аллаһ юлына сарыф кылмыйсыз. Юлына фи сабилиллаһ, Аллаһ юлында китаплар чыгару, башка шушы дин юлындагы эшләр, ниндидер мәчеттәге бер нинди чаралар эшләп, бу бөтен нәрсә нишәтәсен? Акчага корылган. Бер әйбер үткәргә теләсәң, бөтенесе акчага бер. Без шундый дөньяда яшибез. Бер кемдә бушка эшләми. Бушка әйбер алып булмый, бушка бирми. Шуңа күрә инде имамнарга йөргә туры килә. Бирегез инде, менә лагерь оештырадыр, бирегез инде, мәчетнең бу җирен ремонтлыйсы бар. Ялынып бик авыр сорап бирү. Кешеләр аңласа иде, алар чират торырга тиеш. Әле хәзрәт шайлага, син харам юлда йөрисең, син мәчеткә килгән юк, мин синнән акча алмыйм. Бу мәчеткә кертеп калдырган шул, бу дөньядан китәсең, сиңа савап китерә торган мәчеттә нинди генә гамәл кылынса да, мәчетнең бер кирпешендә синең акчаң бар икән, мәчеттә намазлар укылса, уразалар тотылса, башка гыйбадәтләр кылынса, бөтенесе сиңа да барачак. Бу шундый дәрәҗәле эш булырга тиеш. Имам иң лаеклы кешеләрне, син бизнесын дөрес түгел. Бу акча хәле дөрес юлга кермәгән, шикле бу. Синнән алмыйм акчаны. Бөтенесе язылырга тиеш. Хәзрәт, миннән ал инде. Хәзрәт, миннән ал инде. Ну кешеләр Аллаһның аятына битараф, аңламыйлар. Бу юлга бирсәм, минем акчам кими диләр, минеке диләр. Синеке түгел, синеке буладыр иде, әгәр дә мәчеткә бирсәң. Шайтан шуны хәтле борды. Бирек тә мөселманнар кайбер вакытта башка дин әһелләре, башка дин юлына кешеләр күбрәк сарыф итәләр үзләренең диннәренә. Мәсәлән, чиркәү тоту белән мәчет тоту бер түгел, чиркәүне төзү белән мәчет төзү бер түгел. Бер чиркәү бәясенә 20-30 мәчет салырга була. Һәм инде аларның зурлыклары гораздо күбрәк акча сорый. Авылларда күп кичкенә үй хәтле мәчетне имамнар тота, үзләре белән тоталар. Аллаһ разый булсын. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, бу аят мөрәҗәгате инде мәгълүматы шундый. Моны алып куллану, моны белән вагазлану, үзенең күңелендә ниндидер бер хисләр барлыкка китерү, шушы аятта чакырган. Бу һәр кешенең үзе эше, без моны мәҗбүр итә алмыйбыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәала насыйп итсен. Бу Аллаһның мөрәҗәгате безнең күңелебезгә кирип калса иде. Без шушы ике сыйфатны үзебездә камил дәрәҗәдә булдыру өстендә соңгы сулышыбызга хәл эшләсәк иде. Камил иманга, пәйгамбәребезгә, Аллаһка камил иманга ирешү өстендә һәм шушы юмартлыгыбыз, сыйфатыбызны үстерү өстендә эшләсәк иде. Һәм һәр вакытта
нәрсе белән дә булса белеп торыгыз, уйлый күрмәгез. Менә картайгач кемдер мудрый була, хикмәтле була. Ул күп нәрсәне аңлый. Димәк, аңа бу яшьтә Аллаһ бирде хикмәт. Башка нәрсәсе юк. Ул физик ягы юк, ул көчкә күтәреп бери. Аның акчасы юк, пенсиягә яши, уже бирә алмыйсың. Бар иде теге вакытта яхшы эшләгән вакытын. Хәзер юк, бу ел белән нәфәкә чыгара алмыйсың. Ну синең хикмәтең бар. Синең хөрмәтең бар анда. Син сүз әйтә аласың кешегә, киңәш бирә аласың. Кемнәрдер начар гамәлдән туктатып, менә син нәфәкәңне чыгар. Шуңа күрә уйларга ярамый. Нәфәкә һәрбер яшьтә Аллаһ Тәала биргән бер Аллаһ Тәаланың биргән нәрсәсе синдә була. Шуңа күрә Аллаһ Тәала насыйп итсен. Шушы күңелебез юмарт булып, юмартлык хисе булып һәм мөмкинлек булган бөтен нәрсәдән Аллаһ безгә чакырганча нәфәкәләрдән чыгаручылардан булсак иде һәм Аллаһ Тәаланың рәхмәтенә, ярдәменә ирешә алсак иде һәм Аллаһ Тәала вәгъдә кыла. Менә иң авыры нәрсәгә шулай? Шайтан күңелләребезгә үтеп керә алган. Шайтан күңелләребездә саранлыкны кузгата алган. Ул бит аны сүз белән генә кузгата, үзгәртеп куймый, сүз кузгата. Әйтә, садака бирергә уйласаң, туктале, синең тегендә бар, монда бар, менә балаңның тегесе киеме тузды, моны тузды, моны тузды, икенче айда биресен ди, син бирмисең, һәр вакытта көрәшә. Менә үзегез дә сизгәнегез бар, кайбер вакытта уйламаган акча килеп керде, күңелең тулды, яки инде вагызланганда, эй, менә мәчеттә эш бар икән, бирим әле, шушы вагыздан тыңлап 1000 сум дигән уйны фәриштә керткән иде, шул вакытта шайтан көрәшә башлады, искә төшерә башлады. Оныткан әйберләрне искә төшерә. Ой, туктале, синең тегеңә әҗәтең бар, тегендә бар ишә, син бу атылган әйберсең бар, тукта. Аны хәтле бирмә. Шуна көрәшәсең, бирәсе килә бу яктан фәриштә әйтә. Ярар булыр әле икенче бу юлы бир садаканны ди. Ничә ул әйбер тора әле ди. Моңа хәтле торган иш ди. Шайтан әйтә, юк ди. Икенче нәрсәне китерә, көрәшә, син мәчеткә барасың садака бирергә. Ният меңнән башланган ди, төшкәндә 100 сум. Яки 50 сум булып төште. 950 сумын, 900 сумын шайтан алып калды. Синең күңелдә саранлыкны кузгата алды. Шуңа күрә шайтан куркыта, садака бирсәң, синең малың кимиди. Малың кими. Акылда без бит инде ал сүзне кабул итәбез, чөнки дөрестән дә 10 000 сум акчам бар иде, 1 меңне бирсәң 9 000 кала. 9 000 кала. Безгә дәлиле тышкы яктан караганда шулай. Вәләкин Аллаһ Тәала вәгъдә кылды. Коръәндә Аллаһ Тәала аят белән әйтә. Ул ди Аллаһ Тәала әйтә, Аллаһ юлында нәрсә генә сарыф итсәгез дә, ул сезгә аны кайтарачак диде Аллаһ Тәала. Шайтан әйтсә тыңламагыз, ул карамагыз, 10 000нан 1 000 биреп 9 000 кала кими дип уйламагыз. Аллаһ Тәала әйтә, кимеми ди. Ул сезгә кире кайтара ди. Нәрсә генә сарыф итсәгез дә, ул иң хәерле бу дөньяда өлеш бирүче. Өлешне синең өлешеңне бирүче ди. Нәрсә дигән сүз? Син 1 000 садака бирдең, 9 000 калды, дөрес. Син 10 000 күбрәк шикелле. Вәләкин садаканың шундый тәэсире бар. Ниндидер авыру килергә тиеш иде. Син я дөрес яшәмәдең, нәрсәдә дөрес эшләмәдең, синең өскә яки бер каза килергә тиеш. Үзенең гөнаһың сәбәпле өстә көтеп тора. Берничә көн калды. Сиңа авыру килергә тиеш. Ягъни бу җирдә авыру таралды. Бу авыру килсә, синең бер чыгып китәргә тиеш 10-20 мең акча. Аллаһ Тәала алып куйды моны. Бу авыру сиңа тимәде, яки тисә дә җиңеллек белән тиде. Теге ниндидер проблема килмичә калды, туктатты. Садаканың көче бар. Туктатты. Әгәр дә бу килгән булса, син моны күрмисең, шуңа күрә Аллаһ әйткән аятны күңелгә са, шайтан әйтсә дә, синең шуның хәтлеген акчаң каласы, юк, калмый, мин оташакмын моны белән. Һәр вакытта садака биргәч кеше ота, югалтмый. Аллаһ Тәала вәгъдә кылды. Ул сезгә возместит диде. Тәңгәл генә түгел, артыгы белән Аллаһ Тәала кайтара. Артыгы белән. Син әгәр дә шул авыру килсә, бер балабыз гына авырып китә. Аптекага барсаң 3-4 меңлек дару чыга да китә. Шулаймы? Оттыңмы син? 1 генә 1000 сум утмадың, син күп оттың, ләкин без аны күрмәгәч, без менә күргән белән фикер йөртәбез. Шайтан безгә күзебезне төртеп күрсәтә. Без Аллаһның вәгъдәсен онытмаска, Аллаһ вәгъдә кылды, ул димәк шулай. Аллаһ Тәала әйтә, сездә булган нәрсә юкка чыгачак, кимәячәк ди, ләкин Аллаһта булган нәрсә ул мәңгегә кала диде. Аллаһ Тәала садака бирегез, бу акчагыз сездә булган ул бетәчәк бер көнне. Ну бирсәгез Аллаһка, Аллаһ каршында сезне аның өчен чиксез, сез 100 сум бирсәгез, сез аның тегендәге Аллаһ әзерләп куйган бүләкне бәһасен күз алдына китереп булмый. Ул Аллаһ сиңа шуның өчен бу 100 сум өчен монда биргән. Аллаһ Тәала әзерләп куйды, шуңа күрә әйтә, Аллаһ каршындагысы ул бер кашан да ул мәңгелеккә сиңа калачак әйбер. Мәңгелеккә ул сине көтеп тора диде. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, әлбәттә садака турында күп сөйләргә була. Шуңа күрә иң төп
садақа беру, яғни юмартлық болмау себебі шайтан бізде хаман да саранлықны қозғата һәм шушы фикірлер белән безне садақадан тоқтата. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, садақа бит ул ярар, бу тышкы ян карадык. Бирден шайтан әйтә югалады, без әйттек югалмый. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям хадисендә әйтер, садақа малны киметми диде. Мысы матди садақа турында. Садақа шайтан әйтә киметә ди. Без иманлы кеше, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте икән, киметмейді, демәк киметмей. Ләкин ул без кайтканны, без кайбаракта аңламаска мөмкин ничек кайтканын. Булды. Шуңа күрә Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям садақа булган кайбер бәрәкәтләрен без аны даже күз алдына китермибез. Демәк, аның бу дөнья ул бер яктан кимеми бер кайчанда, кимеми. Ул арттырылып безгә Аллаһ Тәала кире кайтараны башка юллар белән. Акчалы табылмасын, башка юл белән кире кайта һәм без ул акча бездән китмәгән шикелле, даже акчабыз арта дип бел. 10 меңнән 1 мең садақа бирдек икән, 9 мең калмады, синең 20-30 мең булды. Чөнки син аны кайтачагын белмисең, ничек итеп кайтасың. Без фақат ышанабыз Аллаһ Тәаланың вәгъдәсенә, Аллаһ Тәала ялганламый. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, садақаның садақа диде, кешенең гөнаһысын менә бик каты, теге лапаста күп еллар торган курып беткән утын була. Аңа утырсаң, ул кабына да бик тиз янып бетә. Шуңа күрә ул шулай дип әйтте, ут диде, куры утынны ничек тиз яндырып бетерә диде. Садақа кешенең гөнаһларын ярлыкый диде. Бу садақа гөнаһка тәэсир итә торган иң зур әйберләрнең берсе, сәбәпләрнең. Гөнаһларыбыз бар, кимчелекләребез бар. Әгәр дә без аны тәүбә кылып төшермәсәк, без аның күбесен белмибез. Белгәнен бик зур гөнаһларны без астагфирулла дип әйтәбез. Но бит без белмибез. Ниндидер белмәгән гөнаһлар чиктән ашкан. Без белмибез, ләкин бит ул языла, ул бара гөнаһ. Һәм ул тәэсир итә башлый тормышка. Аның тәэсире була, гөнаһ тәэсирсез калмый, җиналды һәм тәэсир итә башлады. Үзгәреш китте тормышында. Нәрсәдер үзгәрде, сәламәтлек китә, семьяда проблема, эштә проблема, белмисең нәрсә сәбәбе, гөнаһ җиналды. Гөнаһ төшерелмәгән. Син аны белмисең, белгәнне без тәүбә кылабыз зурлардан. Ләкин мосын белмисең, ләкин нәрсә бар? Садақа бирә кирәк. Садақа бирү бу гөнаһларны син белгән, белмәгән синең өстеннән төшерә. Икенче бер Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям хадисендә әйтте, көн сайын диде, шундый Аллаһ Тәаланың шундый бер тәртибе бар икән, Аллаһ Тәала шундый фәрештәләр яраткан, көн сайын диде, бәндә җир йөзендә бәндәләр уянгаш, һәр җирлектә инде уянды, мәсәлән, бәндә Аллаһның кулы уянгаш диде, җиргә 2 фәрештә төшә диде. Аллаһ Тәала яраткан фәрештә бар, димәк. Ул һәр көнне бу хәл кабатлана, аның вазифасы бу фәрештәләрнең. Димәк, шундый фәрештәләр бар, аларның вазифасы нинди? Алар җиргә төшәләр һәм Аллаһка көне буе кичкә хәле дуа кылып торалар. Я Аллаһ, бүген садақа биргән кешегә аны арттырды, ягъни кайтар аны ди. Дуа кылып тора, я Раббым, кем бүген синең юлыңа садақа бирә, аның малын кайтар, арттыр ди. Фәрештә кылып тора. Икенчесе кылып тора, я Аллаһ, садақа бирүдән шундый матур итеп әйтергә, үзен тыеп торучыны малын юкка чыгарды, ягъни кимесен дип тора. Шуңа күрә бу менә 2 фәрештәнең дуасы ул һичшиксез кабул була. Әгәр дә син яки бу дуага туры килеп бүген садақа биреп, син шушы дуа асты сәбәпле бик күп бәрәкәтләргә ишәсең, яки бүген ниндидер сәбәп белән мөмкинлек булган иде, син урыны булган иде, син бирмәдең, үзеңне сарандырдың, нәрсә? Син аны югалтын дип бел. Син аны саклап калу өчен калдырасың. Ой, бирмим әле бүген. Үземә кирәк, маңа кирәк, маңа кирәк дип син уйладың, калдырдым. Син ялгышасың. Шуңа күрә фәрештәнең дуасы сәбәпле син аны югалтасың, ләкин башка юл белән. Бер нәрсә булды. Машинаңа царапина булды. Бер нәрсә ватылды, өйдә кайткан, чәйнигең ватылды. Ул эшләргә мөмкин иде 2 ел. Кайттан 2 меңлек чәйнигең югалды, ватылды. Яки башка холодильнигең ватылды, стиральный машинаң ватылды. Башка нәрсә булды. Шуңа күрә бу хакыйкать, бу нәрсә эшләп тора. Икенче бер хадистә әйтте, зәгыйфь хадис, ләкин мондый мәгълүматны без Аллабыз, садақа диде, бирүчене 70 төрле зулымнан саклый диде. Шуның иң кичкенәсе, шул саклый торган зулым кешегә килергә мөмкин. Ул проказа авырту. Проказа ул тән чиреп, тән бозылып, бик куркыныч авыру. Шуңа күрә әйтте, садақа бирү диде, без белмибез. Нәрсә, безгә бүген җир йөзендә зулым урамга чыкканнан булырга мөмкин. Башыңа боз төште, таеп җыгылдың, аягыңны сындырдың, урамга чыктың, начар сүз ишеттең, кемдер сүгенде, кемдер нәрсә булды. Зулым безгә килә торган. Бүтән яктан без белмибез аны. Кайдан нәрсә киләсен. Шуңа күрә
урамға кибетке кірген еден бүгінгі заманның коронавирус факторден Алла сақласын. Шуңа күрә без белмибез. Шуңа күрә монда әйтте 70 төрле золымнан кешене саклыйды. Шуның иң кичкенәсе менә шушындый проказа авыру шикелле диде. Иң кичкенәсе. Калганы әйтелмәде. Шуңа күрә Ибн Кайым аль-Джаузи әйткән, садака бирү дигән ул инде бу галимебез. Шуңа күрә галимнарның сүзенә нәрсәгә таянабыз? Без күпчелек хадисләрне бөтенесен белеп, аннан аламыйбыз. Алар инде йөздәгән хадисны шушы темага белеп, төп нәтиҗәне чыгарып әйткәннәр. Чыгарып әйткән нәрсә дигән? Садака дигән кешеләрдән бәла казаны җибәрергә сәләтле дигән, җибәрә дигән. Һәм кешеләргә хәерле үлем, ягъни хәерле тәмам ахырны вәгъдә кыла диде, ягъни бирә диде. Шуңа күрә садаканың бик зур тәэсире бар. Ул кешеләргә килергә тиешле бәла казаны туктатып, аны кире кайтаралар. Бәла каза без бит буны ялгышабыз, рәнҗетәбез кешеләрне, ниндер сәбәпләр бар, гөнаһларыбыз бар. Без аңа алырга тиешлесен каралган. Чөнки Аллаһ Тәала күрсәтте, моны эшләсәң, бу дөньяда шушы проблема киләчәк сиңа. Бу гөнаһны эшләсәң, ул бит кыямат көндә җәһәннәмгә түгел, һәрберсенең дөнья тормышына тәэсире була. Бу гөнаһны эшләдең, җәһәннәм. Бу дөньяда шушы нәрсәне күрәчәксең. Һәм обычно гөнаһның төренә карап, шуңа туры килә торган төр җәза кешегә кимичә калмый. Шуңа күрә күпчелек вакытта килергә мөмкин инде. Ул безнең өстә тора. Инде шуңа күрә садака биреп, без бу дөнья тормышында үзебезнең проблеманы чыгалар. Күп тә бирә кирәкми. Яра теге 10 сум дип әйткәндә, ну син бирүче бул, кемдер моны да бирми. Ләкин юмартлык кичкенә генә булырга тиеш. Без инде көннән көн юмартрак булырга тиеш. 10 сумнан башладык икән. Бирә бергә кирәк. Ул рәхәт. Кайчан 10 сум садака бирү бер төрле. Ну, кайчан син үзең белән көрәшәсең, шайтан син белән көрәшә. Ну, җиңдең дә 1000 сумны чыгарып бирдең. Менә шуннан соң шушы рәхәтлек ул икенче 10 сум биргәнгә караганда 1000 сум. Күңелдәге иман, ну тоясы үзеңнең шушы ниндидер бер Аллаһка якынлыгыңны тоясын. Мысы икенче. Шуңа күрә Аллаһ Тәала насыйп итсен. Әле без өйрәнмәгән, без шушы динебез кайта гына. Аңа бит өйрәнергә кирәк. Садака бирергә өйрәнергә, юмартлыкка өйрәнергә кирәк. Ул әлбәттә сразу зур суммадан башламый, әз-әздән булса да, но көн сайын булырга тиеш. Көн сайын үзеңне урамга чыгып китәсең, кибет янына, мәчет янына үтәсең, 10 сумны салып кит. Бераздан күбрәк бирәсе килә башлый. Ләкин ул искә төшкәндә түк, ой, бүгін җомга ич, бүгін әтием үлгән көн ич. Түгел, үзеңне күнектергә кирәк, бу сыйфатны тәрбияләргә кирәк. Ул бер көнне була торган түгел. Шуңа күрә җайлы түгел. Әгәр дә синең ихтыярында булса, син аны булдырырын. Шайтан бит син белән көрәшә. Шуңа күрә моны булдыру бик зур тырышлык сорый. Аллаһ Тәала насыйп итсен, иманлы бәндәләрдән булырга, юмарт бәндәләрдән булырга.